Сәлем дуслар, бұл күннерде Қазанда халыкара татар кызы бәйгесенең ярым финалы уза. Шул уңайдан катнашчылар бүген Кәримҗан Черин театрында җыелдылар. Кызлар инде интеллектуаль этапны узсалар да, безнең аларга үзебезнең сорауларыбыз бар. Бүгенге сораштыруыбыз Татарстан географиясына багышланган. Кызлар җавап бирә алырлар микән? Әйдәгез бергәләп тикшерик. Исемең? Зилә. Рамиля. Айгөл Шакирова. Минем исемем Әдилә. Минем исемем Илүзә. Зилә, сиңа беренче сорау. Ни өчен Актаныш халкы Татарстанда кояшны иң беренче булып каршы ала? Ни өчен? Чөнки көнчыгышта урнашкан. Ул чөнки Башкортстан ягына якынрак. Һәм инде теге яктан килгән көнчыгышка таба якынрак инде. Иң беренче булып, чөнки алар көнчыгышта урнашкан. Чөнки кояш безнең яктан чыга башлый. Актаныштан димәк безнең як. Әйе, безнең як. Мин тумышым белән Актаныш районыннан, һәм инде кояшны иң беренче актанышлар каршы ала. Көнчыгыш булганга әйе. Чөнки алар Актаныш ягы, алар башкортларга якынрак бит. Бар көнчыгыш. Шуның өчен беренчерәк. Татарстанның кайсы районы шәл бәйләү белән данлыклы дип уйлыйсың? Оренбург. Оренбург ул бит Татарстан түгел. Юк, анысын белмим. Орша түгел микән? Ну, алай дисәгез, безнең Әтнә Орша якларында да шәлбәлиләр, шуның өчен безнең яклар да аның белән данлыклы. Оренбург дим. Шәл бәйләү. Шәл бәйләү белән Исеменә карасам, бер дә алай әйтмәссең, ләкин менә бер авылында Татарстанда иң шәп шәл. исеменә карасаң шәле. Шәле авылы, әлбәттә ул район түгел. Ләкин түгел шәл бәйләү әйтә алмыйм. Безнең районда да бик күп бәйлиләр балык пистәсендә. Дөрес җавап балык пистәсе. Мин беләм әти-әниләремнән бик күп бәйләүчеләр, алар үзләре дә яшь вакытларында ның белән шөгыльләнгән. Татарстанның иң борынгы һәм иң яшь шәһәрен ата. Иң яшь, бәлки Чаллы шәһәридер. Тагын да яшәк бер шәһәр бар. Инновацион шәһәр. Иннополис. Һәм иң борынгысы, Иң борынгысы. иң борынгы, Болгар, иң яшь шәһәре. Казан, Яшь. иң яшь. Так, нинди шәһәрләр бар әле безнең? 20 гасырда. 21 гасырда дөрес. Яңа шәһәрме? Мин аның турында белмим, что ли? Беләмме? Ул бик шундый технологиялар белән бәйле шәһәр. Иннополис бит инде. Иң яшь шәһәре Нижнекамсктыр. Юк. Яңа инновацион шәһәр ди. Иннополис. Иң борынгысы Казан. Әлбәттә. Иң борынгы һәм иң яшь. Иң яшь шәһәре инде Иннополис. Иң борынгы шәһәре Казан. Татарстанда мәйданы буенча иң зур район нинди дип уйлыйсың? Аллам сораулар. Әйдә дөресен әйтәм, белмим. Мамадыш. Бөгелмә, бәлки Нурлат районындыр. Зур шәһәре булган, ул Шәһәре түгел, менә районны үзең Түбән Кама районы. Казаннан иң ерак урнашкан район. Казаннан иң ерак урнашкан район. Актаныш түгелме үзе? Ютазы районы. Буа. Баулы районы. Баулы. Татарстан территориясе аша ага торган иң озын елга. Идел. Кама. Идел. Юкмы, Кама? Татарстандагы беренче нефть качалкасы кайда куела дип уйлыйсың? Кая бездә нефть җитештерәләр Татарстанда? Әлмәт шәһәрендә җитештерәләр. Әлмәт кырыенда. Әлмәт кырыенда Зәйдә түгелме? Нефтекамскта түгелме? Нефтекамск Башкирияда. Башкирия меню. Түбән Кама районы. Әлмәт районында. Әлмәт кырыенда. Әлмәт кырыенда бөгелмә. Азнакай. Тагын ниләр бар анда? Лениногорск шәһәрендә. Татарстанның иң урманлы районынан нинди дип уйлыйсың? Сез монда географияны миңа өйрәтәсез, әйе, мин бер белмим. Хәзер беләм инде моннан соң.
Иң урманлы шәһәре Сөякларында. Анда нишәрләр яшәми? Ширмешен, Чистай, Мамадыш якларында ул инде. Балташ яклары түгелме? Нурлатмы? Татарстанның иң бийек нуктасы ничек дип атала һәм ул кайсы районда урнашкан? Иң бөек нуктасы шул Ютазы районында түгелме, анда бик таулы җирләр. Иң бөек нуктасы Иң бийек нуктасы Чатыртау Азнакай районында. Бу турыда ишеткәнем бар идем. Менә хәтле шума. Телешендә тора. Исемә төшә алмый. Шатыртау. Чөнки татар кызы конкурсының зональ этабында миңа шул сорау эләкте, мин анда җавап бирә алмадым. Ә хәзер мин аны на зубок беләм, Чатыртау. Кайсы районда урнашкан? Һәм ул урнашкан, Татартау сине җибәрми. әйдә безне дә өйрәтеп җибәр инде. Азнакай районында. Азнакай районы. Всё, Чатыртауны мәңге онытмыйчакмын, Азнакайда урнашкан. Бу Чувашиядән булды. Мин Чувашиядән һәм Татарстанның инде анда шәһәрләрен, районнарын бөтенләй белеп чыктым. Зиләне өйрәттек. Дуслар, шуның белән сораштырыбыз тәмам һәм нәтиҗәдә нәрсә әйтәсе килә. Кызларга татар теленнән, мәдәниятеннән һәм башка бөек әйберләреннән тыш, аның географиясында өйрәнсәң, начар булмас. Чөнки сорауларга күбесенчә дөрес җавап бирсәләр дә, кайбер районнарны һәм фактларны белеп бетермиләр. Ә кызларга финалда уңышлар теләп калабыз һәм сораштырыбызны тәмамлыйбыз. Пока-пока.